الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerin okuunu devam etemiz. Biz bugün de mine o'tgan darsdagi hadisni tag'in da nig'itib, raslab, mine bala qaza kilu sababli Allah subhanahu wa ta'ala bizning gunohlarimizni yorliqlawin, kechiruvi турында тагын bir hadis алып китербез. Biz o'tgan darsda olgаны бит кишигә bir авырту килсә, birәр төшенкелеккә төшенсә, bir проблемага юлыкса, шул сәбәпле Аллаһ Тәала аның гөнаһларын кичерә дидек. Хәтта bir энә кадалса да, шушы авырту микъдарында аның инде берәр гөнаһы кичерелә дидек. Һәм менә бүгенге дәрестә дә шуңа охшаш тагын bir хадис укып китербез. Бу шулай изгеләр бакчасының Имам Ан-Науиның китабында килә. Бу укыячак хадис инде Бухари һәм Муслим җыентында, сахихлар җыентыгында инде раслана. Ибн Мас'уд исемле сахаба әйтә: "Кала дахалту аля наби саллаллаху алейхи ва саллям", ди Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям янына кергәч, ди, "Ва хуа ю'аку". Ул ю'ак, вa'ака дигән сүз авырта. Әмма ничек авырта? Вa'ак шундый авырту, менә тән температурасы күтәрелә, бик каты көчле, 37, 38, 39га һәм бик каты менә көчсезлек була. Менә шушы вa'ак, ю'аку. Монда инде Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, бик каты авыр иде ди, шушы температура белән, көчсезлек белән инде. "Я Расулулла, иннака ту'аку вa'кан шадидан". Qala ajal inni u'iku kama yu'aku rajulani minkum ди. Ибн Мас'уд әйтә, бер вакыт мин шушы Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллямга кергән идем ди, һәм әйттем ди: "Аллаһның илчесе, синең авыруың бигрәк каты" ди. Һәм ул әйтте ди: "Әйе, минем авыруым сезгә караганга ди, гадәти кешеләргә караганда икеләтә авыррак" диде ди. Һәм Ибн Мас'уд әйткән: "Культу залика анна лака аҗрайн". Һәм бу сиңа икеләтә әҗр буламы? Ягъни икеләтә әҗр булсын өченме ди? Кала аҗал залика казалик кума мин муслим юсибуху аза шаукатун фама фауқаха илля каффараллаху биха сайyiатихи ва хаттат анху зунубаху кама тахатту шаҗарату варақаха ди. Әйе, бу шулай диде, ягъни Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям икеләтә авырту булган бит инде. Шәнешкеле үләннең инәсе кадалган, теләсә кайсы мөселманга яки моңардан яманрак бер нәрсә ирешсә ди, Аллаһ Тәала һичшиксез моның өчен аның начар гамәлләрен гафу итә ди. Һәм ул агач яфракларыннан арынган кебек гөнаһларыннан арына диде. Менә бу хадистән инде бик күп файдалар чыга. Беренчедән Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллямга менә шушы бәла каза килсә, авыру бигрәк тә инде менә шу авырса, тәне авырса, ул икеләтә авырлык белән аны кичергән. Авырты икән, гади кешеләргә караганда аның авыртуы катырак булган. Бу шуның сәбәпле аның дәрәҗәсе дә Аллаһ каршында өстенрәк. Гади кешеләргә караганда да шушындай авыртулар белән инде аның дәрәҗәсе Аллаһ субханаһу ва тааля каршында өстенрәк булган. Һәм икенче тагын нинди зур файда алабыз? Менә шушындай каты авырткан вакытында да Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям дингә чакыруны, дингә эндәүне, кешене шушы иманга чакыруны туктатмаган. Менә нинди авыр халәтендә безнең бит температура булып хәлсезлек булса, безнең анда бер нәрсә сөйләшәсе килми. Шулай бит? Хәлсезлек белән без ятып кына торабыз. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям шуңа карамастан да икеләтә авырту белән дә нишләгән? Вагазли, дәрес бирә торган булган. Нәрсә дигән? Менә мусульман кешесенә ди, нәрсә генә ирешмәсен ди, шәнешкеле үләннең инәсе кадалган, теләсә нинди менә вак кына, кечкенә генә зыян килсә дә ди, шуның бәрабәренә ди, Аллаһ Тәгалә аның гөнаһларын гафу итә ди. Һәм менә шушы проблемага юлу, бәла каза килү ди, гөнаһлардан ничек итеп арындыра ди? Менә каты җил чыгып,
агачның яфраклары ничек күп итеп кыела бит. Кешенең дә гынаһлары шулай итеп агачның яфраклары кыелган кебек гынаһларыннан арына икән. Карагыз, нинди чагыштыру. Шулай бит кешегә аңлар өчен, менә бу үткән дәрестә әйткән бит, проблемаларны җиңелрәк кичерер өчен, безне давалар өчен, безне тәрбияләр өчен менә шушындый хәдисләр кирәк. Берәр авырлык килде икән, без аны түзәбез, һәм менә уйлыйбыз, Аллаһ Тәгалә өмет итәбез, шушы авырлык сәбәпле Алла Субхану ва Тәгалә безнең гынаһларыбызны кичерә, гафу итә дип. Шул сәбәпле без җиңелрәк кичерәчәкбез инде менә бу проблеманы. Һәм менә бу үзенә күрә бер ниъмәт тә. Чөнки гынаһларыбыз бик күп, аннан арынып, чистарынып бетер өчен Алла Субхану ва Тәгалә менә шушындый безгә төрле сынаулар биреп тора. Һәм уйларга кирәкми, күңел төшенкелеге булдымы, эшебездә берәр уңышсызлыкта юлыктыкмы, авырдыкмы, менә шушы бөтен мәшәкать бушка уза, юкка чыга дип кайгырга кирәкми. Бер нәрсә дә юкка чыкмый. Аллаһ Тәгалә шушы бәрабәренә, шушы авырлык сәбәпле безне ярлыклый, паклый, гынаһлардан чистарта. Шуңа күрә менә бу әҗернең, сабыр итсәк әле, әҗерде алабыз. Зарланмыйча, түземлек белән Аллаһ Тәгалә гафу итә дип сабыр итәбез икән, зарланмыйбыз икән, Аллаһ Тәгалә гынаһны да гафу итә, һәм сабыр иткән өчен әҗер-савапны да бирә. Шуңа күрә менә бу хәдисне искә төшереп, нәрсәгә генә юлыксак та, нинди проблемага гына очрашсак та, без нишлибез инде? Шушы хәдисне истә тотып, Аллаһ Тәгалә гынаһларны арындыра дип сабыр итәбез, түземле булабыз һәм зарланмыйбыз. Һәм тагын бер хәдис инде алып китәсе килә. Ул да булса бик мөһим хәдис, шушы бәла-казалар, проблемаларга юлыгу буенча инде Бухари җыентыгында килә. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Абу Хурайрадан риваят кылына. Без аны үткән дәрестә дә әйткән идек әле. Исегездә булса, хәзер менә искә төшер ул сезнең. Мән юридиллаһу бихи хайран юсиб минһу ди. Нәрсә ди Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям? Аллаһ Тәгалә берәр кешегә яхшылык теләсә ди, хәерлелек теләсә дип, икенче төрле синоним белән әйтсәк индеме, ул аны ди сынауларга дучар итә ди. Менә ничек сынауларга? Син бер уңышсызлыкка дучар булдың, эштән кудылар ди, зарплатаңны кистеләр ди, авыртып киттең ди, юл фаҗиасына юлыктың ди, анда машинаң ватылып, артык чыгымнарың чыгып китте ди, һәм башка сан көтергесез. Бу мөмкин дә бигрәк тә менә бу проблемалар күп шулай бит инде. Әҗәткә алдың, әҗәтне кайтара алмыйсың, күңел төшенкелеге, тынычлык юк ди. Менә нинди генә сынау булмасын, һәм уйлыйбыз, ничек инде бу безгә хәерлеле була ала. Шулай бит. Әмма сынаулар килә, ни сәбәпле? Аллаһ Тәгалә менә хәерлек тели. Шушы сынау җибәреп, бәлки шушы кылым намазга басмасмы икән? Чөнки гадәттә авырлык килгәндә кеше уйлана башлый, ни өчен соң миңа шушы бәла-каза килә? Нәрсә эшләдем соң мин? Бәлки эшләгән эшләрем гынаһлы гамәлләр кыламдыр, бәлки кәсебем харамдыр, шуңа киләдер дип. Ягъни менә бәла-каза килгәндә бер кеше уйлана башлый. Һәм кайберләре намазга баса, дингә кереп китә. Аллаһ Тәгалә сынау биреп ала, кайтмасмы икән шушы кулым миңа ди. Ягъни дингә, иманга уйланмасмы икән ди. Шуңа күрә кайбер вакыт сынау килгәндә кеше киресенчә иманга, дингә тартыла башлый. Дуа кыла башлый, намазлар укый башлый, Коръән укый башлый, уйлана. Бигрәк тә каты авырты булса, кара, бәлки соңгы көннәремне яшендер, Аллаһ хузурына барасым бар, нинди гамәлләр белән барам дип чистарына, тәүбәгә килә. Сынаулар килгәндә
шушы сынау килү сәбәпле хәерлек телиде. Аллаһ Тәгалә димәк, безнең менә бу дөньядагы сынау ул вакытлыча гына. Кайчан булса да ул бетә. Фәиннә ма'ал усри юсра, иннә ма'ал усри юсра. Авырлыктан соң Аллаһ Тәгалә җиңеллеген бирә. Дөреслектә дә авырлыктан соң җиңеллек килә. Бу дөньяда бәрабәр менә авырлыгыннан соң җиңеллеге килә. Ул вакытлыча гына сынау. Ә менә ахирәттә ул газаптан, ул проблемадан качып булмый инде. Анда ул мәңгелек булачак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә хәерлек телеп, бу дөньяда шушы газапны, шушы бәла-казаны җибәреп, сине арындырып, чистарып, кыямәт көнендә бәлки газапларга теләмидер. Бу дөньяда чистартып инде, ахирәттә газапламыйча бәлки җәннәткә кертүен телидер. Аны без белмибез. Шуңа күрә нинди генә сынау килмәсен, ул безнең өчен хәерле. Уйландыра, фикерләндерә, иманга, дингә кирип китү безгә сәбәп була. Безнең бу дөньяда эшләгән начар гөнаһларыбызны ярлыклауга сәбәп була. Сынау булмаса, без бит белмибез без нинди халәттә. Мөэминме без, мунафикмы без? Шушы сынаулар күрсәтә безнең кемнең кем икәнен. Сынау килде икән, әгәр дә Аллаһны фәләнтәгән итим нәрсәгә миңа мондай сынау сүгенеп теләсә нәрсә әйтә башлый икән, күренә. Моның иманы нинди дәрәҗәдә була. Сынау килде икән, әлхәмдүлиллаһ аля кулли хәл. Аллаһ Тәгалә язмышымда, тәкъдиремдә шулай язган, мин моннан канәгать. Аллаһ Тәгалә хәерлесен белә дип, әлхәмдүлиллаһ аля кулли хәл дикән. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Тәгалә аның шушындай түземлеге өчен Аллаһ Тәгалә әҗерен дә күп итеп бирәчәк, алдагы гөнаһларын да ярлыклаячак. Һәм без белмибез безгә нәрсә хәерле икәнен. Аллаһ Субханаһу Тәгалә Куръанда да әйтә, Бакара сүрәсендә: "Ва аса ан такраху шай'а ва ху хайрун лакум". Сезгә начар дип уйлыйсыз ди, шушы әйберне ахир чиктә ул сезгә хәерле ди. Шушы бәла-каза килгәнгә, кыямәт көнендә без күрәчәкбез, шушы бәла-каза белән безнең шушындый гөнаһлар ярлыкланды. Без шатланабыз. Әлхәмдүлиллаһ, әгәр дә гафу ителмәгән булса, күпме газап кичергән булыр. Ярый, Аллаһ Тәгалә мине чистарткан дип без шушындай фикергә дә юлыгырга мөмкинбез. Ва ан тухиббу шай'ан ва хуа шаррун лакум. Һәм сез уйлыйсыз да, менә бу әйбер яхшы дип, әмма ахыр чиктә ул сезгә зыянлы дип. Без уйлыйбыз дип, менә рәхәт тормыш кына кичерү ул барысы да әйбәт дип. Әмма рәхәтлекне дә беләбез шул вакытта, кайчан инде шушы рәхәтлек беткән вакытында. Менә бит теге бар бит кеше бит инде зарлана хәзер. Бәяләр арта, да иминлек юк, кая барабыз дип. Бер ел элек шулай зарланган иде. Менә шулай тормыш начар, монсы ошамый, һәм әйтә, бер ел элек тормыш яхшы булган икән әле дип. Менә шушы начарлык килмичә без яхшылыкны аера белмибез. Шуңа да акны карадан аерыр өчен һәм караны актан аерыр өчен акны да күрергә кирәк, караны да күрергә кирәк. Һәм шуңа күрә мөэмин мөселманның хәле һәр вакытта да хәерле. Бәла-каза килсә дә аңа хәерле, берәр нигъмәт килсә дә ул аңа хәерле. Шуңа да менә бу бәла-казалар килү, әгәр дә ул килде икән, димәк Аллаһ Субханаһу Тәгалә хәерлек тели безгә. Я иманыбызны куәтлисе килә, дингә кирип китүебезне, намазларга басып Аллаһ Тәгалә ярлыклауны, сорауны искә төшерә. Кеше гафиллектә йөри, оныта Раббысын, сынау килә дә, Аллаһ Тәгалә кайта изгелекләр кыла башлый. Яки ничек итеп хәерлек булалар? Шушы проблемалар, Аллаһ Субханаһу Тәгалә шушы проблемалар сәбәпле безнең гөнаһларыбызны кичерә. Һәм әҗер-савап бирә, түземлек, сабырлык өчен. Һәм без моны аңлаячакбыз кыямәт көнендә. Бу дөньяда бәлки без моны аңлап та бетерә алмаска мөмкин. Әмма һичшиксез без моны Аллаһ хузурына күчкәч аңлаячакбыз. Шуңа күрә, менә шушы хәдисләр белән без үзебезне тәрбиялибез, шушы депрессиягә бирелмәскә, стрессларны җиңел генә кичерергә, шушы нәфесне шушы хәдисләр белән тәрбияләп. Менә динебез нинди камил, күркәм дин, безгә төшенкелеккә бирелмичә, менә күңел бушлыгын без
шушындай хәдисләр белән тутырып, бәла-казаларны җиңелчә генә чыгарга Аллаһ Субхана Тәгалә пәйгамбәребез аша шушындай хәдисләр иңдерде. Һәм кем шушы хәдисләрнең мәгънәләренә төшенә, уйлана, фикерле, һич шиксез ул нинди генә сынау килмәсен, ул аңлап җиңел генә аны кичерәчәк. Һәм түземле, сабыр булса, әҗр савапка лаек була, һәм моңарчы эшләгән гөнаһлары ярлыкланачак. Бәла-каза килсә, без уйланабыз. Чөнки аның сәбәбе бездән булырга мөмкин. Моны инде күп сөйләдек. Шулай бит сезгә ирешкән бәла-казалар үз кулларыбыз белән эшләп алган гөнаһлар аркасында. Шуңа күрә нинди генә авырлыкка очрасак та, гаепне үзебездән эзлик, кешедән эзләмик. Кешенең гөнаһы аркасында безгә проблема килми. Үзебезнең хаталар өчен безгә төрле авырлыклар килә. Шуңа күрә уйланыйк бу турыда. Субханакалла бихамдик, ашһаду илля ант, астагфирука ва атубу илейк.